Билгесез планетада. Фантастик һәм маҗаралы повестьлар һәм хикәяләр. Рәис Мөхәммәдиев. Океанда. Океан, океан. Син шундый зур, шундый дәһшәтле, шундый көчле. Иң беренче диңгезчеләр синең иксез-чиксез киңлекләрендә йөзә башлаганнан бирле күпме гасырлар үтеп киткән. Шул вакыт эчендә күпме диңгезчеләрне һәлак иткәнсең инде син, океан. Алар арасында нинди генә кешеләр булмаган. Арыслан кебек батыр, кыю, көчлеләр дә, явыз пиратлар да, хыялларын узагына кадәр тормышка ашырырга өлгермәгән бөек галимнәр дә, материкларын ашырга өлгерми калган сәяхәтчеләр дә, тагын әллә кемнәр. Үзең дә бик хәтәр бит син, океан. Синең куеныңда мәңге аш, кумсыз балыклар, гигант скатлар, акулалар бар. Аларның җиде рәтле хәнҗәр кебек очлы тешләре, ике кешеңне бер юлы тешләренә тигезмичә йотардай котсыз бугазлары бар. Ә синең гигант кальмарларың, мин алар турында бөтен дөреслекне җиренә җиткереп әйтеп бирә алмам шикелле. Шуңа күрә берничә сүз булса да, чын диңгезчеләрдән һәм галимнәрдән әйттерик. Менә диңгезче һәм галим Уильям Кроми алар турында булай ди. Гигант кальмарлар белән чагыштырып караганда, борынгы куәтле динозаврлар ташландык мәче баласы кебек кенә. Язучы һәм диңгезче Фрэнк Буллин. Кальмар дөнья йөзендә иң куркыныч хәшәрәт. Андый җан иясен каты авыру кеше саташып бастырылганда гына күрергә мөмкин. Борынгы грекларга кадәр дә һәм соңрак та күп кенә диңгезчеләр, бернинди приборлары булмаса да, йолдызларга карап, океан аркылы әллә нинди җирләргә, әллә нинди илләргә барып чыкканнар. Билгеле инде, аларның күпчелеге бәлки синең юаш ягыңа туры килгәндер. Тик шуңа күрә генә айлар, еллар буе йөзеп исән-имин үз илләренә, үз гаиләләре янына әйләнеп кайталганнардыр. Синдә бит әле ике аяклы йырткычлар да йөзеп йөргәннәр. Кансызлыклары белән танылган пиратлар, аларның ишләре, каперлар һәм флибустьерлар да күпме гөнаһсыз диңгезчеләрнең каннарын төккәннәр. Йырткычларга ни сон, гасырлар буена исәпкә алынып теркәлеп барган бәхетсезлекләр өстенә синең намусыңда әле портларыннан чыгып китеп, билгесез рәвештә юкка чыккан меңнәрчә корабльләр дә бар. Ә шулай да матур син, океан. Син артык серле, артык куәтле һәм артык дәһшәтле. Кай вакытларда артык куркыныч. Тик барыбер кыю йөрәкләрне магнит белән тарткан кебек үзеңә тартасың син. Шу, кемнәр ул анда? Иксез-чиксез океан өстендә чайкала. Коры җиргә кадәр меңнәрчә чакрым булган океан эчендә кемнәр ул? Әнә алар нәрсәгәдер йөгерешәләр, ыгы-зыгы киләләр. Ике малай һәм бер кыз. Сал өстенә каян барып чыкканнар соң алар? Бәлки, берәр баткан корабльдән котылып калганнардыр. Ә бәлки, менә алар якынайдылар. Алар бик якын. Беренче бүлек. Марат белән Шамил икесе бер үк вакытта кизәнеп, гарпуннарын бөтен көчләренә скатның яссы аркасына томырдылар. Бу озынлыгы 8 метрга якын булган гаҗәеп зур манта дигән скат балык иде. Аның ян-як йөзгечләренең киңлеге генә дә 3 метр чамасы булгандыр. Гарпуннар кадалганны тыю белән, авыртудан куәтле йөзгечләрен җан көченә селкеп, скат 8 метрлы гәүдәсе белән судан чыкты да өскә сикерде һәм бомба шартлагандай гөрселдәп килеп төште. Малайлар курку катыш гаҗәпләнүдән ачылган авызларын ябарга да өлгермәделәр, скат ярсып алга ыргылды. Гарпун бавы бәйләнгән салның бер башы шундук суга батты. Шул ук секундта Соня кисәк көчле тартылудан палат кешенә тәгәрәп кереп китте. Шамил егылган чакта сал тирәли сузылган тимер чыбыкларның берсенә тотынып өлгерде. Марат бер нәрсәгә дә тотына алмый калды. Ул яндагы тимер чыбык аркылы очып чыгып, башы белән океан суына кадалды. Марат судан пырхылдап килеп чыкканда, сал инде шактый ерак иде. Авыр һәм зур сал моторлы көймә тизлеге белән ераклашканнан ераклаша бара.
Гигант скат үзенең 2 тоннага якын гәүдәсе белән әледән-әле судан сикереп чыгып, гөрселдәп килеп төшә. Төрле якка торткалана, ярсып алга ыргыла. Шамил шундук Маратны күреп алып нәрсәдер кычкырды һәм бауга бәйләнгән коткару боҗрасын ыргытты. Тик Марат бөтен көченә омтылып караса да, боҗрага тотына алмый калды. Моны күреп торган Шамил үткен хәнҗәр белән кизәнеп, боҗраның бавын өзәргә мәҗбүр булды. Ул арада палаткадан Сония килеп чыкты. Ул куркудан ап-пак булган. Маратның салда юклыгын күрүгә кычкырып елап җибәрде. Елама, Сония, елама. Марат ерак түгел ул. Әнә күрәсеңме, боҗрага тотынган. Син аны күздән югалтмыйча карап тор. Мин хәзер салны туктатырга тырышам, диде Шамил кызны юатып. Бик ерак китсә, кайсы якта икәнен күреп кал, юкса бөтенләй дә таба алмабыз бар. Сония әле теге, әле бу якка торткаланган сал өстеннән егылмаска тырышып, Марат ягындагы тимер чыбыкка барып тотынды. Марат, Марат, дип еламсырады Сония. Марат әллә ни еракта түгел иде әле. Курыкма, безнең салны бик озак сөйри алмас ул, дип кычкырып Сонияны юатса да, Шамилнең йөрәге урынында түгел иде. Чөнки хәзер бу урынга шушы ук минутта акулаларның килеп чыгуы мөмкин. Алар меңәр, хәтта миллионлаган литр суга тамган бер тамчы канны да сизә алалар. Ә инде скатның ярасыннан аккан канны әллә ничә миль ераклыкта йөзеп йөргән акулалар да сизергә өлгергәннәрдер. Скатның сикерүен, бәргәләнүен ишетеп, ерактагыраклары да бу якка ашыга торганнардыр. Нигә генә дип бу гигант скатка гарпун ыргыттылар икән? Хәер, хәзер үкенеп бер файда да юк. Котылу юлын кайгыртырга кирәк. Марат аяк кулларын шапырдатмыйча гына яралы скат үткән юлдан ерактарак, читтәнрәк йөзеп барырга тырышты. Нәкъ алар скатны яралаган урында суны уйнатып гаять зур акуланың су өстеннән 1 метрга чыгып торган арка йөзгече күренде. Маратның йөрәген әллә нинди авыр шомлы үлем хисе биләп алды. Ул арада акула көчле гәүдәсен кая куярга белмәгәндәй, әле бер, әле икенче якка ыргылып алды да, асфальт юлдан барган машина кебек туп-туры яралы скат эзеннән алга ташланды. Аның өчпочмаклы зур һәм кара арка йөзгече бер өскәрәк чыгып, бер аскарак төшеп, дәһшәт белән суны чыжылдатып йөреп бара. Марат бармагын да селкетмичә, күзләрен зур ачып йырткычны күзәтте. Аның бүтән чарасы юк иде, чөнки акулалар судагы аз гына хәрәкәтне дә тоялар. Ә менә күзләре 20 метрдан ара күрә алмыйлар. Марат бәхеткә каршы скат юлыннан бер 30 метрлап читкә китеп өлгергән иде. Тик акулаларга ышанып буламыни? Ул кан исе буенча Марат калдырган эздән дә килеп керергә мөмкин. Чыннан да, акула коточкыч авызлы башын судан күтәребрәк Марат ягына таба омтылыш ясады. Ләкин төп юлны ышанычлырак табып тор инде, шул ук секундта көчле койрыгы белән сугып, зуррак корбан артыннан скат ягына омтылды. Бу акулалар арасында да иң куркынычы һәм иң кансызы булган комсыз шүкеш балык иде. Кеше ашаучы акулаларның иң гаҗәбе шүкеш балык. Аның Т хәрефе кебек башы 2 яктан янчелгән кувалдага охшап тора. Бу ямсыз һәм куркыныч балыкның борын тишекләре шүкешнең суга торган якларында, ә күзләре шулардан чак кына алдарак, почмакларда. Бер-берсеннән шундый ерак торган күзләр бу йырткычның күрү мәйданын киңәйтәләр һәм аңа ис килгән якның кайда икәнлеген тизрәк табарга ярдәм итәләр. Шуңа күрә дә, әгәр берәр нәрсә яраланса яки судан кан исе килсә, шүкеш балык кагыйдә буларак ул тирәгә беренче булып барып җитә. Маратның йөрәге сикереп чыгардай булып ярсып тибә. Аңа үз йөрәгенең бу тибешен акула да ишетер кебек тоелды. Ул бөтен ихтияр көчен туплап, үз-үзен кулга алырга тырышты. Шүкеш балык үтеп китүгә, Марат ни булса да булыр дип, салга таба йөзәргә карар кылды. Чөнки бу тирәгә җыелачак акулалар аны тегендә дә, монда да табарга мөмкиннәр. Ә инде ул салны күздән югалтса, яңадан бер вакытта да тапмас. Салдагылар да аны таба алмас. Ул булдыра алганча бөтен көченә салга таба йөзә башлады. Аның өчен бүтән бер чара да юк иде. Ә бу вакытта Шамил белән Сония нишләделәр соң? Шамил кызга Маратны күздән югалтмаска кушты. Ә үзе гарпун бәйләнгән бауга ташланды. Ләкин аны табып өзәргә һич мөмкин түгел. Бау бәйләнгән урын салның алгы өлеше һаман суны сөзеп бара. Хәзер тирә-якка акулалар тулачак. Бу яктан уйлаганда Маратның ерактарак булуы яхшы.
бөтенләй күздән югалса. Акула яралы скатны куып җитүгә, аның тәненнән ярты сарык кадәр итне умырып та алды. Гарпунга эләккән яралы скат, кача да каршылык та күрсәтә алмыйча, судан сикереп чыга-чыга тагын бәргәләнә башлады. Ул бәргәләнгән саен сал да һаман төрле якка бер туктаусыз тарткалана иде. Котырган акула әйләнешләр ясап килеп, һаман яралы скатның тәненнән зур-зур кисәкләрне умырып тора. Һәр кисәкне өзеп алганда, зур койрыгы белән суны кыйный. Әгәр дә бу хәл океанда түгел, кечерәк берәр күлдә булса, ул күлнең асты өскә килеп, аның бөтен суы түгелеп чәчелеп бетәр иде. Шамил Маратны эзләп океан өстен тагын бер җентекләп күзәткән иде, тетрәнеп китте. Скат белән акула чүкеш сугышкан урында тагын берничә акула, дошман торпедалары кебек суны ярып йөзеп киләләр, чөнки 2 тонналы скатның бөтен гәүдәсе белән судан сикереп чыгып гөрселдәп килеп төшүен акулалар гына түгел, кешеләр дә берничә чакрымнан ишетерлек иде. Шамил Маратның хәле өчен никадәр борчылмасын, күңеле белән акулаларга сокланмый булдыра алмады. Бу ерактан карап торырга шундый матур формула, йөзү өчен яралган тере торпедаларның суны ярып килүләрендә үк көч-куәт, йырткычлык һәм кансызлык аңкып тора иде. Шамил оптик прицеллы мылтыкны үткен хәнҗәр белән бергә үз алдына куеп, күзен дә алмыйча, Маратны, дөресрәге аның янындагы су өстен күзәтә башлады. Сания да кечкенә кулларына балтасын кысып тоткан көе Мараттан күзен алмый. Аларның яралы скат тирәсендә барган дәһшәтле күренешне озаклап карап торырга вакытлары юк. Икенче бер чак булса, дөньядагы бер нигә дә алыштырмыйча, диңгез гигантларын карап торырлар иде. Тик иксез-чиксез океан уртасында шушындай куркыныч хәлдә калган Маратның язмышы аларны ныграк борчый. Алар соңгы көчләренә тарткалашкан скатның өзгәләнгәнен дә, шул ук акулаларның теге котсыз чүкеч балыкны ярасыннан кан чыгып торганлыктан өзгәләп ташлауларында, бу канлы мәҗлескә әледән-әле килеп кушылып торган башка акулаларны да һәм шушы гарасат вакытында океан өстенең кызарып кайнап торганын да күрмәделәр. Маратның сал өстенә исән-имин үткен тешләргә эләкмичә менә алуы бик шикле иде. Марат урынында берәр куркаграк малай булса, ул күптән йөрәге ярылып су төбенә киткән булыр иде инде. Ләкин Марат өметсезлеккә бирелмәде.